Тастырның отказанган артисты Зифа Басырованың истәлеген мәңгеләштерү йөзеннән Казанның Татарстан урамы 16-нчы йорт фасадына мемориаль тақта урнаштырылды. Истәлек тақтасы кую чарасында Ләлә Зайнуллина булып кайтты. Зифа Басырова яшәгән йортка мемориал тақта Татарстанның Мәдәният министрлыгы һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе белән берлектә куела. Истәлек тақтасы үзенчәлекле итеп ике як урамга карап урнашкан. 20-нчы гасыр бөек сәнгать эшлекләре арасында Зифа Басырова аерым урын алып тора. Ул талантлы актриса гына түгел, кабатланмас матур тавышка булган җырчы да. Татар дәүләт драма театрда Таҗи Гыйззәтнең музыкаль спектакльләрендә чын мәхәббәт, изге аманат, биш бүләк төп рольләрне башкарып, ул халык күңеленә кирип кала. Зифа Басырованың тормыш юлы гаять авыр, катлаулы булуга карамастан, ул үз кыйбласын югалтмый, халыкчан җырлавы белән милләте күңеленә кирип кала. Мәдәм гайбе буенда җәйгә йөрисем килә, сөйәсеңме, сөймисеңме, шуны беләсем килә. Аның җырлары һәр вакыт җанлы иде. Шуның белән татар телен моңа дигән шуның белән алган иде. Зифа Басырованың бакыйлыкка күчкәненә инде 45 ел узган. Мин аны күреп калу бәхетенә ирештем. Бала чагында миңа 7-8 яшьләр булгандыр. Зифа Кадырова безнең авылга килгән иде, авыл клубында чыгыш ясады һәм минем хәтердә калган. Ул менә үзе бер җырның спектакль итеп халыкка күрсәтә иде. Яшь Зифа иҗат юлын драма театры сәхнәсендә башлый. Филармониягә ул җырчы булып килә. Аның башкаруында Рамай, Су буйлап, Басыр җырлары өлкән буын тамашачылар күңеленә уелган. Шулай да Зифа Басырова иҗатына вакытында тиешле бәя биреп тә җиткерелми. Ул Тастырның атказанган артисты буларак кына китә. Инде бүгенге көннәрдә яшәгән булса, ул әлбәттә Рәсәйнең исемнәрендә алган булыр иде. Күрәсең, ул чорда зур бәяләр бирелми. Әмма дә ләкин Аллага шөкер дип саныйм. Бүген без тарихка кире кайтып булса да, әлеге үзебезнең хаталарыбызны дип әйтикме, төзәтәбез дә төсле. Ничә буын җырчылар аның җырларын үлги итеп алып, үзләрендә җырлау үрнәген тәрбияли. Үсмер вакытымда бер 7-нче классларда ул безнең Сорманга килде, концерт белән. Мин аның концертында булдым. Менә шунда инде мин тулысынча аңа гашык булып, аның җырларын кабатлап, шул хәтле шуңа ошарга тырышып, аннан үрнәк алып, менә шулай итә без инде үстек. Зифа Басырова авырлыклар алдында һич баш ими. Туачак баласы булуы аны репрессия корбаны итүдән коткарып кала. Ул шул кадәр оптимист, шул кадәр тормыш яратучы, шул кадәр картаясы килмәгән, яшисе килгән. Мемориал тақтаның авторы скульптор Зөлфия Мөхәммәтҗанова. Ул Зифа Басырованың җырларын тыңлап, хезмәтен моңлы сандугачка тиңләп иҗат итә. Ләлә Зайнуллина, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.